Сезне менә шушы матур мәхәббәт бина янында, Аллаһының йорты янында, мәчет янында күрүгә без чиксез шат. Ходай Тәгалә олуг әҗерләрен барыбызга да насыйп итсен. Менә Аллага шөкер, без бәхетле кешеләр сезнең белән. Без сезнең белән шул мәчетләрнең торганын күрәбез, күтәрелгәнен күрәбез. Сезнең авылдашыгыз Бибинур апа сөйләгән иде, аны әйткән сөйләгәннәре дә бар, кабатласак барыбер дә ул йөрәккә тия торган сүз. Бишет авылының манараларын ишкәндә, мәчетенең манарасын ишкәндә школларны укуны туктаттылар дир, манара кискәнне карарга барырга. Шунда дир без карт карчыкларның җылап шул дәва кылганнарын ишетеп кеңелебездә калды дир. Ул әбиләр сезнең әбиләрегез ул, сезнең әнәләрегез, сезнең апаларыгыз, безнең милләттәшләребез. Без бу мәчетләрнең җимерелгәнен күрәбез, ишелгәнен, тузганын күрәбез. Безнең балаларыбыз шуның күтәрелгәнен күрсә иде дип, шул вакытта да шундый дуалар кылалар иде дир. Менә Аллага шөкер, без бәхетле халык, без тузганны түгел, яңадан терелгәнне, торганны, аякка басканны күрәбез. Шөкер Аллага. Менә ничек иттереп матур биналар, республикада күпме мәчетләр, мәдрәсәләр төзелә. Тукай авылында 1000 квадратный метр мәдрәсә төзелеп ята. Камыш авылына бер кеше мәдрәсә хәзер төзи. Тагын-тагын күпме-күпме 46 оешма булды. Мусульман мәчетләре күпме булды. Менә бу, әлхәмдүлилләһ, яңадан илебезнең аякка басуы, ныклы иттереп басуына бер үрнәк. Аллаһу әкбәр вә лиллаһил хәмд. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһка тапшырдык, бисмилла. Хәзрәт, монда ничә кеше яшәячәк? Белмим, 12 кешелек, по-моему. Юк, монда йоклап калачаклар, монда ашаячаклар. Күрсәтәбез анда. Анда ятларга урыннары да бар. Кереп яшәп тора торган шикелле була. Караватлар куелып. Әйе, монда менә шул бер 12 кеше.